أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәрберебезгә дә хәер-ихсан рәхмәтен насыйп итсен. Аллаһ Тәгаләгә тоткан уразаларыбыз белән мөрәҗәгать итеп ялвардык, ялварабыз, намазларыбыз белән ялварабыз. Я Раббым дибез, догалар белән Аллаһ Тәгаләгә нияз кылабыз, мөрәҗәгать итәбез. Раббым, тоткан уразаларыбызны кабул ит. Барчабызныкын да, барлык мөэмин мөселманнарныкын да. Хәтем итә торган Коръәннәребез бар, хәтем итеп бетергәннәребез бар. Я Раббым, шушы хәтем Коръәннәрне дә кабул ит, я Раббым. Тәһлилләр чыгабыз, тәсбихләр әйтәбез. Я Раббым, шуларны да кабул ит. Барлык изге гамәлләребезне дә, Раббым, кабул ит. Тиешле әҗер-савапларын насыйп ит. Раян дип аталган җәннәт капкаларын шушы ураза тотучыларга ачып куям дип вәгъдә иттең. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрвакытта үзенең вәгъдәсендә тора дигән төшенчәне без беләбез. Я Раббым, вәгъдәңне син бозмыйсың бервакытта да, гамәлләребезгә карата тиешле үзеңнең рәхмәтеңне бу дөньяда да, киләсе дөньяда да иңдер, я Раббым, дибез. Уразаның соңгы көннәре якынлашып килә. Аллаһның рәхмәте белән Рамазанның соңгы 10 көнлегенә керештек. Соңгы ун көнлегенең дә инде берникадәресе генә калды, ягъни уттан нәҗат. Тәмуг утыннан Аллаһ Тәгалә саклап кала торган вакытлар. Ни өчен шулай дигән? Ягъни бу соңгы ун көнлегендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай вәгъдә итә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу килә бу безгә шушы шатлан, шатландыра торган бер сөенче, сөенеч. Һәм инде шушында соңгы ун көнлекнең так саннар буенча булган кичәләрендә Кадер кичәсен яшереп куйдым. Эзләгез, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу безгә моны Аллаһ Тәгалә сүзләрен җиткерә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте мең айдан да артыграк булган Ягъни 1000 ай 80 елга туры килә. 80 яшьлек гомерең буе син гыйбадәт кылган рәвештә, 80 еллык буенча кылган гыйбадәтләрнең әҗер-савапларын ала торган кичә, иншаллаһ тәгалә, шушы Кадер кичәсендә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр. Без бу Коръәнне, шушы Коръәндә күрсәтелгән туры юлны, мөстәк, сиратул мөстәкыймне, динне, я Мөхәммәд, Кадер кичәсендә иңдердек, ди. Иң беренче Коръәннең иңә башлавы да Рамазан аенда. Икра дип, укы, Коръәнне укы дигән рәвештә без кабул итәбез үзебезгә. Коръәнне укы да фәстәкыйм. Туры юлда бул, истикамәтле бул, Аллаһ Тәгаләнең юлында бул, әзер бул, тәртипле бул, әдәпле бул, дини бул. Аллаһ Тәгаләне сөя торган, Аллаһ Тәгалә каршында тәкъва булган, Аллаһ Тәгаләгә итагатькәр булган, Аллаһ Тәгаләдән курка торган, Аллаһ Тәгаләдән ояла торган һәм Аллаһ Субхана Тәгаләнең бөтен мәхлукларына хәер-ихсан, хәер-хак күрсәтә торган шушындый бер юл, шушындый бер безгә вакыт, безгә шушындый бер мөрәҗәгать итә Аллаһ Субхана Тәгалә. Шушының белән, шушы дин, шул ул, шушы динне безгә бирде, шушы кадер кичәсендә иңде. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә: "Ва ма адрака ма ләйләтул кадр, ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр." Мең ай, мең айдан да артыграк. Тәнәззәлүл мәләикәту вар-руху фиһа биизни раббихим мин кулли әмр. Бу көнне, бу төнне, Кадер кичәсендә Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре җир йөзендә мәгърур булып басып йөриләр, атлап йөриләр. Дога кылган кешеләр янына килеп, Я Раббым, амин, догасын кабул кыл, диләр. Намаз укый торган кешеләрнең артларына оеп, шулай артларыннан оеп, аларга кушылып, аларның да намазларына Раббым, кабул ит шушы намазларын, диләр. Биргән садака биргән вакытта да, садакалар биргән вакытта да, Раббым садакасын кабул ит, ди. Шулай торачаклар. Тәнәззәлүл мәләикәту вар-рух. Җәбраил галәйһиссәлам җитәкчелегендә шулай мәгърур булып йөриләр. Әй мөэминнәр, Аллаһ Тәгаләгә нинди мөрәҗәгатегез бар? Аллаһ Тәгаләгә нинди соравыгыз бар? Сорагыз Кадер кичәсендә. Аллаһ Субхана Тәгалә барысын да бирәчәк, иншаллаһ Тәгалә. Үзе теләгәнчә бирәчәк. Кайсы хәерле икәнлеген үзе белеп бирәчәк. Сәламун һия хәтта матлагил фәҗр. Ягъни иртәнге намазга кадәре, таң атканчага кадәре, иншаллаһ Субхана Тәгалә догалар кабул була, намазларыбыз кабул була. Кадер кичәсе. Кадерле кичә. Әүлиялар әйтүе буенча, һәр төнеңне кадер бел, һәр килгәнне Хызыр бел дигән сүзләре дә бар. Ягъни һәр кичә кадер кичәсе кебек булырга тиеш. Һәр килгән кешене син Хызыр галәйһиссәламне кабул иткән кебек Хызыр түгел микән дип кабул итергә тиеш тә. Ләкин Рамазанда төгәл булган, билгеләнгән шушы кадер кичәсе буларак Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән шушы безгә әҗер-саваплар белән Райян капкаларын ачып куям, ураза тотучылар өчен җәннәтнең Райян капкаларын ачып куям да, аннан башка беркем дә керәлмәс, ураза тотучылардан башка дигән шушындый вәгъдәләре бар Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең. Әгәр булдыра алсак, шушы көндә, шушы кичәдә тәравих намазларын укыганнан соң, иншаллаһ тәгалә, бер дүрт рәкәгать тәсбих намазын укып куйсак, бик тә хәерле булыр, иншаллаһ тәгалә. Тәсбих намазын уку рәвешләре, әлбәттә, китапларда, Гыйбадәт исламия китапларында билгеләнгән. Биредә дә җиңелчә генә аңлатып үтеп китәбез. Тәсбих намазы ул һәрбер хәрәкәт саен, рукук, сәҗдә саен, ике сәҗдә арасында, шулай ук кыямда булсын, Субханаллаһи вәлхәмдүлилләһи вә лә иләһә илляллаһ валлаһу әкбәр дип кабатланып бара. Иң башта, әлбәттә, ният кылып тәкбирне алганнан соң 15 тапкыр әйтәбез. Аннан соң инде Әлхәм белән бер сүрә укыганнан соң 10 тапкыр, аннан соң рукукка киткәч 10 тапкыр, рукуктан турайгач 10 тапкыр, шулай ук инде сәҗдәгә киткәч 10 тапкыр сәҗдәдә Субхан раббил әгъла дигән 3 тапкыр әйткәннән соң 10 тапкыр әйтәбез. Ике сәҗдә арасында 10 тапкыр, тагын бер тапкыр сәҗдәгә китәбез, анда Сөбхан Раббил Әгъләдән соң бераз ун тапкыр шулай әйтәбез дә, янә торып басабыз Аллаһу Әкбәр дип һәм тагын 15-не укып куябыз. Аннан соң инде Бисмилла белән Әлхәмне укып, шулай икенче рәкәгатьне укыйбыз. Һәм нинди сүрәләр кушырга дигәндә, булдыра алсак, иншаллаһ тәгалә, Инширах сүрәсе, Кадр, ягъни Әләм нәшрах ләкә садрак, шулай ук Ләйләтүл Кадр сүрәсен, Кәфирун сүрәсе, Кул һуаллаһ, Әлхәмнән соң, әлбәттә, укыла торган бу сүрәләр. Шул сүрәләрне кушып, Әлхәмгә кушып укысак, иншаллаһ Субхана ва Тәгалә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә тәсбих намазыбызны кабул итәр. Тәсбих намазы Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәримдә әйтелгән аятенә туры килә торган. Фәсәббихуху букратан ва асилан. Тәсбих кылыгыз, тәсбихләрегезне Әйтегез, Коръән, иң хәерле Коръән, кабул ителә торган Коръән, намаз эчендәге Коръән икәнлекне беләбез. Шуңа күрә таравихларыбызда Коръәннәрне хәтем итәргә ашкынабыз. Шулай ук инде тәсбихләребез дә шул ук вакытта әнә тәсбих намазлары эчендәге булган тәсбихлар иншаллаһ тәгалә кабул ителер. Ләкин тагын бер нәрсә бар. Истигъфар вакытлары. Аллаһумма иннәкә гафуун тухиббул гафва фагфу ганна. Я Раббым, син гафу итүче, гафу итүне яратасың. Безнең гөнаһларыбызны гафу ит дип, шушы доганы бу соңгы көннәрдә күп-күп иттереп кабатлап йөрсәк, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны гафу итәр. Бу доганы Пәйгамбәрбез саллаллаһу Өмми Гайшә, анабыз Гайшә радияллаһу тәгалә ганһә өйрәтеп калдырды. Ягъни нинди дога әйтим, я Аллаһының илчесе дигәч, менә шушы доганы ди, анабыз анабыз Гайшәгә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм өйрәтеп калдыра. Аллаһ Тәгалә шушы Кадер кичәсендә безгә бер форсат бирә. Догаларыбыз белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итик, нияз кылыйк, ягъни ялварыйк. Нәрсә? Нәрсә дип ялварабыз? Раббым, ил-көннәребезне тынычлыктан аерма, сугыш афәтләреннән сакла. Аллаһымма ачлык галәмәтлекләре күрсәтмә, бала хәсрәтләре күрсәтмә, я Раббым. Ил-көннәребездә тынычлык, ил башлыкларыбызга иман, гаиләләребезгә бәрәкәт, мәхәббәт насыйп ит, тәннәребезгә сәламәтлек насыйп ит. Күңелләребезгә мәгърифәт нурлары белән нурландырып, я Раббым, бәхетле, сәгатьләтле тормыш бир. Балаларыбызны, нәселләребезне дә иманлы, исламны намазлы, игелекле, тәүфикълы, һидаятлы кылып, үзебезгә догачы, ярдәмче булуларын насыйп ит, я Раббым, дип дога кылабыз. Аллаһумма, я Раббым, киләчәктә, Җәннәтел Әгъләдә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән бергәләшеп, сиддиклар, шаһитләр, мөрсәлиннәр, нәбиләр белән бергәләшеп, әүлиялар белән бергәләшеп, Синең йөзеңне, дидарыңны күреп, мәңгелектә хозурланырга насыйп ит, дип дога кылабыз. Аллаһымма, ут газапларыннан сакла, төрле кайгы-хәсрәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән сакла, йа Раббым, дибез. Я Раббым, кабул ит догаларыбызны. Амин. Раббана, атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһу әкбәр.